Гөлназ Мөслим кызы Мөслим урта мәктәбен тәмамлагач, укуын Йоршоллы шәһәренең сәнгать училищесында, соңрак Йоршоллы дәүләт педагогия университетында дәвам итә. Хезмәт баскычын ул 2007 елда Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә рәсем укытучысы буларак башлый. Рәсемне ясарга кичкенә бик яратам. Әнием кичкенә чакта эшеннән плакатлар ясарга алып кайта иде. Һәм мин аны күреп үстем. Булышайдым үземдә. Әни минем ясаганны, яратканны күреп, рәсем түгәрәгенә бирде. Анда 6 ел шөгыльләндем. Гөлназны сайлаган һөнәренең остасы диләр. Күп кенә укучылары рәсем сәнгате юнәлешендә укуларын алга таба да югары уку йортларында дәвам иткәннәр. Гөлназ ул мәктәбебездә рәсем сәнгате бүлеге укытучысы. Аны укучылар бик нык яраталар. Һәм инде ул безнең фантазия төркемендә алып бара. Анда безнең 3 яшьтән алып балалар йөриләр. Мәктәбебездә шушындай укытучылар укыту белән горурланам. Ул һәр вакыт яңалыкка омтыла, яңа технологиялар, яңа методикалар кулланып дәресләрен алып бара. Градташ техникасы белән кышкы пейзаж ясау, коры ысул белән йон әвәләү дигән темага үткәрелгән ачык дәресләре аеруча күңелле килеп чыганның. Рәсем ясарга яратмаган, кулына бер мәртәбәдә буяу, пластилин төсле кагаз тотып карамаган бала юктыр ул. Һәр бала үзе рәссам. Без инде академический рисунокка өйрәтәбез русча әйткәндә, дөрес күрергә өйрәтәбез, дөрес эшләргә өйрәтәбез. Һәм менә бала рәсемне ясый, төрлечә ясый ул, үзенең фантазиясына нигезләнеп ясый. Без инде менә чынлыкта ничек бар, җайлы алымнар белән өйрәтәбез ясарга. Гөлназ инде минем укучым. Алар Алина Исмагилова белән бик тырыш кызлар ия. Алина Исмагилова Санкт-Петербургта дизайнер булып эшли. Гөлназ инде безнең сәнгать мәктәбенә кайтты. Безнең белән бергә коллективда эшлибез. Гөлназыбыз сәләтле. Ул бүтән идеяларны да яңартып тора. Нинди генә эшкә тотынса да әйбәтләп эшли. Тормыш иптәше Инзил белән матур гаилә корганнар. Бүген Талиповлар гаиләсендә 3 бала үсеп килә. Мәликә, Инсаф һәм Бану. Инзил Мөслим урта мәктәбендә физик тәрбия укытучысы. Шоян телле, юмор ярата торган ир-егет гаиләсендә алтын баганага тиң әти дә, төпле ышанычлы гаилә башлыгы да. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.